Дошман басып алган җирләреңне, ирегеңне сәясәт чорнаган. Ләкин Аллаһ биргән иманыңны дөнья фәхшәлеге капламаган. Тиргәләнә залим булган җаннарым, кердең син һәр намуслы йөрәккә. Иман нурың балкыта дөньяны, дәгъвәт булып яңрый һәр йөрәктә. Аль-Харам аль-Кудс ав-шәрифендә мигъраҗларын сөеклебез кылган. Синең сәер шәһри ташларыңда пәйгамбәрләр эзләрен калдырган. Тиргәләнә залим булган җаннарым, кердең син һәр намуслы йөрәккә. Иман нурың балкыта дөньяны, коелган каннарың җан ярсыта. Куббат сахра аль-Аксада яңрый, туктамыйча һәр көнеңдә азан. Мөселман йөрәге ярсып тибә, намазларда инде күпме заман. Тиргәләнә залим булган җаннарым, кердең син һәр намуслы йөрәккә. Иман нурың балкыта дөньяны, коелган яшьләрең җир селкетә. Я бер Аллаһ саклансын Палестина, туган җирен һәр адымын кайтар. Азатлы яшәсен халык-ара, золымчыга хөкемеңне чыгар. Тиргәләнә залим булган җаннарым, дер селкеттең син мөселман йөзен. Иман нурың балкыта дөньяны, бердәмлеккә өнди мөселманны. Тиргәләнә залим булган җаннарым, дер селкеттең син мөселман йөзен. Иман нурың балкыта дөньяны, бердәмлеккә өнди мөселманны. Бердәмлеккә өнди мөселманны.